Исәнусыз эфирда пенжі шәмбі күн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина олға таба қой бір темалар турында қысқаша. Бізға шығу тыйыла Яр буы паркында кисәтү язуы барлыққа келді. Сугыштагы иптәшләрен коткару турында сөйләде. Чаллы мәктәпләренең берсендә хәрби табиб белән очрашу узды. Кисәтүче табличка бар, ләкин бу беркемне дә туктатмый. Яр буы паркы күлендә тимер аякта һәм тюбингларда шуу дәвам итә. Аншлаклар туп-туры боз өстенә куела, әмма Чаллы халкы аларга игътибар итми. Киләсе атнада плюслы температура вәгъдә итәләр. Бу урында шуарга ярыймы? Алдагы материалда сөйләрбез. Күлдә кисәтү аншлагларын күрмәү мөмкин түгел. Алар туп-туры боз өстендә, әмма ял итүчеләр аларга игътибар итми. Әйләнеп уза һәм шууларын дәвам итә. Без куркынычсыз дип ышана чаллылар. Безопасен, минусовая же температура. Вот вы сами на лед выйдете, не боитесь? Мы катались уже, и вчера катались. Да, люди катаются, пока катаются. Как будет таять, так перестанет. Я думаю, мы услышим, если он затрещит. Әмма барлык ял итүчеләр дә монда фикердә түгел. Күл урамда, шуңа күрә паркта йөреп сау һава сулап яхшырак ди алар. Һава торышының үзгәреп торуы безнең ныклыгына йогынты ясарга мөмкин. Шәһәрдә ял итү өчен башка урыннар күп дип билгеләп үтә Чаллы халкы. Потому что мы и на речке пешком с собаками часто гуляем. Даже около речпорта, и нормально. Ну, вообще, если тонкий, уже, конечно, опасно. Но мы без детей, поэтому и на лед не собираемся. Ну, потому что опасно. Март месяц, уже на дворе. Боз йомшарган һәм бер төрле түгел дип кисәтә Чаллы халкының ГИМС хезмәткәрләре. Күлдә чишмәләр бар, бу да безнең ныклыгына тәэсир итә. Өстәвенә һава җылы һәм бер урында кешеләр күп. Шуңа күрә шәһәрдәшләрне сак һәм игътибарлы булырга сорыйлар. Моннан тыш киләсе атнада синоптиклар көннәр җылынуны плюс температурасы фаразлый. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Хәрби медикның эше турында аптечкаларның ничек айырылуы һәм башка күп нәрсәләр турында сөйләде. Чаллы мәктәпләренең берсендә Марс кушаматлы махсус операциядә катнашучы һәм җәмәгать эшлеклесе Рөстәм Гатин белән очрашу узды. Кунаклар укучыларның сорауларына җавап бирде, бронежилетлар һәм касклар күрсәтте. Бер ай ярымнан соң беренче пациентларны кабул итә башладык дип сөйли Марс кушаматлы Северодонецк хәрби госпитале башлыгы. Аның сүзләренчә, алгысызлыкта сугышчылар авырырга да, яраланырга да мөмкин. Барсына да заманча медицина ярдәме күрсәтү таләп ителә. Был случай прилета на полигон. Был прилет из дронов. Была срочная эвакуация. Было, конечно, тяжело там, но мы вытащили все-таки несколько бойцов, которых было ранение в основном в грудную клетку, потому что это учебный полигон, они не были средства бронезащиты. Было это неожиданно. Это было, конечно, подло со стороны украинцев. Рөстәм Гатин да үз командасы белән тыныч халыкка ярдәм итәр өчен китә. Лисичанскида алар 2022 елдан бирле көн сайын 5 меңнән порция ризык әзерлиләр. Хәзер инде бу сон әзрәк, бары тик 1,5 һәм моңа аңлатма да бар. Очень много идет восстановление коммунальных сетей, пуск газа в многих, наверное, уже учреждениях, в большинстве, наверное, учреждениях дали тепло. К сожалению, не все учреждения могут себе это позволить, потому что изношенные трубы, там, изношены коммуникации. Мәктәптә ничек хәрбиләрне хуплаулары, ярдәм итүләре турында сөйләделәр. Мәсәлән, алар ватанны саклаучыларга хатлар язалар. Когда я сына спросила: сынок, что тебе надо, что отправить? Мам, ничего не надо, письма нужны. Балалар бик күп сораулар бирделәр. Бронежилетны, касканы киеп карадылар, аптечканы карадылар. Рөстәм Гатин апрель аенда үзенең кыр кухнясы белән бергә янәдән алар янына килергә вәгъдә бирде. Лилия Гатина, Илмир Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Эшләреннән туры мәгънәдә очкыннар очырган белгечләр бүген эритеп ябыштыручы һөнәре бик актуаль. Бу белгечләр төзелештә, машина төзелеше тармагында, җитештерү предприятиеләрендә хезмәт куялар. Алар арасында күз алдына да китерә алмаганнары да бар. Хәзерге дөньяда хатын-кыз эшли алмаган бер генә һөнәр дә юк диярлек. Менә безнең төшерү төркемендә Чаллы предприятиеләренең берсендә эритеп ябыштыручы Дилия Назарова белән таныштым. Әбит электродны кулда туту хатын кызышы түгел дигән стереотип бар, әмма тормышта искәрмәләр дә була. Шасси цехында ирләр белән бер рәттән менә инде 44 елдан артык 5-нче разрядлы электр белән эритеп ябыштыручы булып Дилия Назарова эшли. Интересно было.
Вообще, да, интересно было. Я не боялась. Дилия Назарова пресс-рам заводында булган тәҗрибәсен искә төшерә. Һөнәр сайлауга очраклы рәвештә килдем ди ул. Эретеп япыштыручы сүзләренчә, авылдан шәһәргә күченгәч, уку йорты эзли башлаган һәм нәкъ менә бер вакантлы урын эретеп япыштыручы урыны калган. Һөнәри техник училищега юлыккан. На сварщика только место было. Я пошла туда, зашла. А там еще 3 девчонок были. Мы подружились и не ушла я оттуда. Все вместе отучились. Вот с тех пор я работаю тут. Хезмәттәшләре Дилия Назарованы хөрмәт итә һәм горурлана, ә кайчакта бөтенләй ир-атлар да аңа киңәш сорап килә. Постоянно подходит и спрашивает, как это делается. Все, приходим, подходим, объясняем, показываем все. Дилия Назарованың оныклары да аның эзләре буенча барырга тели. Есть у меня внуки, 2 вот старшие, 14-15 лет им. Они хотят вот устроиться сварщиком вот сюда, прямо сейчас. А я говорю, надо расти, надо учиться еще. Вот потом только пойдете варить. Очень даже сложная профессия, там миллиметры надо держать, улавливать надо. Поэтому надо учиться и стараться. Дилия Назарова эретеп ябыштыручы эше иң яхшы һөнәр дип саный. Шуңа күрә ул киләчәктә дә хезмәт итәргә һәм тәҗрибәсен һәм белемнәрен оныкларына да тапшырырга планлаштыра. Лилия Гатина, яңалыклар. Ифтар вакытлары сәхифәсенең иганәчесе флебология медицина үзәге. Варикоз, проблемы с венами, сосуды на лице, купероз. Медицинский центр флебологии поможет. Большой штат сосудистых хирургов, проктолог, невролог, специалист по диабетической стопе, ультразвуковая диагностика. Здоровые сосуды – наша забота. Ураза тотучылар игътибарына иртәгә изге Рамазан аеның 7нче көне сәхәр ашауны төнге 4 сәгать 3 минутка кадәр тәмамларга кирәк. Авыз ачу вакыты 17 сәгать 18 минутка туры килә. Рамазан аенда Коръәнгә хатим кылалар, ягъни тулысынча укып чыгалар. Аллаһы Тәгалә изге китапны укыган кешегә дә тыңлаучыга да саваплар вәгъдә итә. Ураза вакытында саваплар бермә-бер арттырылып языла. Шуңа күрә әлеге форсатны кулдан ычкындырмыйк. Тоткан уразаларыгыз һәм кылган изге гамәлләрегез кабуллардан булсын. Халыкара хатын-кызлар көненә кадәр санаулы көннәр калып бара, димәк, бәйрәм өстәле һәм бүләкләр турында уйланырга вакыт. Бу мәсьәләләрне хәл итүдә Green сәүдә үзәгенең 1нче катында урнашкан Камчатка балыгы һәм Уылдыгы ярминкәсе ярдәм итәчәк. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Сер түгел, балык ул теләсә кайсы кешеләргә кирәкле минераллар һәм туклыклы матдәләр чыганагы Камчаткадан диңгез тәм-томнарында аларның барысы да бар. Бирдә азсызлы кайнар һәм салкын сул белән ысланган продукция тәкъдим ителә. Хит продаж – это у нас королевский лосось. Изумительная рыбка, очень нежная, вкусная, богата витаминами, микроэлементами. Буквально 1-2 бутербродика энергии хватит на целый день. Смотрите, как она лоснится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. Камчатканың затлы диңгез ризыклары теләсә нинди бәйрәм өстәлен бизәячәк һәм төрлеләндерәчәк. 8 март алдыннан сыйфатлы диңгез продуктлары сатып алырга һәм бәйрәмдә хуш исле тәм-томнар белән ләззәтләнергә мөмкин. Мәсәлән, кызыл уылдык белән. Гордость Камчатского края, конечно же, красная икра, отборная, зернистая, слабосоленая. Она богата витаминами, микроэлементами. Смотрите, прям зернышко к зернышку. Всем рекомендуем. Күп кенә сатып алучылар табигый диңгез продуктларын бәяләп өлгерделәр инде. Я брала тот раз щавычу слабосоленый, мне понравилось. Да все рекомендую. Вот взяла, что хотела. Варено-копченая рыба, лосось, по-моему. Чавычу малой соли и икру употребляем молча. Единственный недостаток — очень быстро кончается. Внучка приедет, угощать буду икру. Сөйкемле хатын-кызларга гастрономия хис кичерешләрне 7 мартка кадәр бүләк итәргә мөмкин. Адрес Green сәүдә үзәге 1нче кат керү Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Подарок на 8 марта может быть вкусным. С любовью из Камчатки. Королевский лосось, красная икра, царская рыба. С 3 по 7 марта. Челны, ТЦ Green, остановка Глобус. В ресторанчике «Хачапури» вкусно, уютно, как дома и по-грузински душевно.
До конца месяца комплексное обследование проктолога за 2500 рублей. Лечение геморроя и анальных трещин за один сеанс. Альфа-клиник. Телефон 200 222. 200 222.